Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм аны мин Ландыш Нигъмәтҗанова алып барам. Зур түземсезлек белән сезне ноябрь аеның яңа катнашучылары белән таныштырасым. Аларның кайнар яңалыкларын җиткерәсем килә. Исегезгә төшерәм. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтында лайыклы хит бүлегендә тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Лайыклы хитта кунакта татар эстрадасының якты йылдызы Рамил Хайретдинов. Рамил, сәлам. Сәлам. Хәлләрең ничек? Аллага шөкер, барысы да әйбәт, супер. Шундай сорауым бар. Көз көне кәефләрең ничек? Көзне яратасыңмы? Гомумән яраткан ел фасылларың нинди? Көзне әлбәттә яратам, чөнки мин үзем дә көз айында туганмын, һәм шулай ук Рамилә дә көз айында туган. Шуңа күрә без көзне бик яратабыз. Көз бик матур, бик күңелле чак. Минем әтием дә көз айында туган, әни дә көз айында. Без шундый менә көз айында туган кешеләр. Көз сезнеке инде. Безнеке. Аллаһ. Шәп. Дөньядагы вазгыять ни дәрәҗәдә планнарыгызга йогынты ясый? Планнарыбызга йогынты ясый дип әллә ни әйтә алмыйбыз, чөнки Аллага шөкер шулай ук эшлибез, тыныч кына үз эшебездә эшлибез, төбешебездә, шулай ук бер рәттән банкетларыбыз, туйларыбыз, юбилейларыбыз булып тора. Гөрләп бара, Аллага шөкер. Шуңа күрә без концертлар белән йөри торган артистлар түгел, шуңа күрә әллә ни безгә йогынты ясамый. Әлегә, Аллага шөкер. Рамилә һәм балалар авылда булганда вакытыңны ничек үткәрәсең? Дусларым белән күрешәм, очрашам, менә әле кичә генә футболга барып кайттым, шулай теге күңелле Вакыт уздырасың. Вакыт уздырам, теге бик озак эшли алмаган эшләрне хәзер эшлим. Вакыт бар, Аллага шөкер, чөнки беркемдә кымача буламый, беркемдә борчымый, анда барырга кирәк, монда барырга кирәк дип үз киеме тыныч кына шай. Ну, әлбәттә инде Рамиләсез, балаларсыз авыр, кыен, озак яшәп булмый. Менә шул 2-3 көн бер атна гына була. Файдага гына, анда сайын сагындыр әлбәттә. Шулай. Якын арада яңа җырлар, яңа клиплар көтеләме? Әлбәттә көтелә. Безнең инде әзер яңа җырларыбыз бик күп әле чыгармаган. Шул Алла бирсә, исән сау булсак, әкертен генә чыгарып, Мәйдан каналына күрсәтербез, Алла бирсә. Алла бирсә. Блиц сораштыруга күчәргә тәкъдим итәм, киттекме? Әйе. Хайретдинов фамилиясендә ничә хәреф бар? 11. Җир уртасында нәрсә бар? Җир. И хәреф. Әйе. Үз гомереңдә ишеткән иң акыллы сүз? Иң акыллы сүз. Син шундый молодец. Рамиләнең иң еш әйтә торган сүзе? Рамил инде, Рамил. Уңыш сире ул? Уңыш сире ул хезмәт, тырышлык һәм Аллага тапшыру. Рәхмәт, Рамил, матур әңгәмә өчен. Синең белән саубуллашабыз һәм инде җырга күчәбез. Рәхмәт, Ландыш. Бик зур рәхмәт Мәйдан каналын караучылар. Icmahımla min tattım, suyu tula gözlerinde, bir kürde min battım. Sine mina kız attım, minne sine kız attım. Kükreğimde sönüp barman, hislerimle uyattım. Sine mina kız attım, minnesine kız attım. Kükreğimde sönüp barman, hislerimle uyattım. Günlerimde yap yaktı, günlerimde yap yaktı. Mehabbeti taşıp durğan, tağım bir tağım attı. Sine mina kız attım, minnesine kız attım. Kükreğimde sönüp barman, hislerimle uyattım. Tağım attı ay kalktı.
Иреннәреңә татлы İğnlerinin irkesinden Йөрәгемә ут какты Син дә миңа күз аттың Мин дә сиңа күз аттым Күкрәгемдә сүнеп барган Хисләремне уяттың Син дә миңа күз аттың Мин дә сиңа күз аттым Күкрәгемдә сүнеп барган Хисләремне уяттың Күкрәгемдә сүнеп барган Хисләремне уяттың Булат Байрамов белән Лейсан Гыймаеваның Инстаграмдагы образларын белмәгән, күрмәгән кеше юктыр. Фифуния, Жиляк Кышытканова, Дивания Критиковна, подружка образлары белән даими шакка торучы гаилә дуэты өр-яңа клип төшергән. Яратмыйсың, яратам дип җырлыйлар алар. Машина йөртә белмиди, гелеминне гаеп лисен, гранаталы маймыл диеп, күз ашарга бирмисен. Ая бара, нишлисең? Соң бәгърем үзең аңла, әйтмичә булмыйласың, сулга поворотник кушып, уң якка борыласың. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, телисеңме сине һәр көн, үбеп кенә уятам. Эх, җаным таш бит синең, кызгана да белмисең, миңа авыр булган чакта хәлләремә кермисең. Айратым начар үлә. бармагың киселгәндән, үлеп китәрсең микән, бала табып кара әле, нишләп бетерсең икән? Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, бары синең өчен генә маникюрлар ясатам. яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, телисеңме сиңа көндә, бәлеш кенә ашатам. Hay kızlar yaratасың, берсен дә уздырмыйсың, бырыла карап нишер, муеныңна сындырмыйсың. Оларга карыйм да мин, үз-үземә шаккатам, берсенә дә исем китми, сине генә яратам. Яратмыйсың, Яратам, яратмыйсың, яратам, сине уйлап кояш бата, сине уйлап ататам. Яратмыйсың, яратмыйсың, яратам, яратмыйсың, яратмыйсың, яратам. мин яратам. Кирәк булса сиңа көндә, мәхәббәтем аңлатам. Кирәк булса сиңа көндә, мәхәббәт
Лайыклы хит кунагы яшь, талантлы, өметле җырчы Марсель Закиров. Марсель, сәлам. Сәлем, дуслар. Марсель, үзең белән таныштырып кит әле. Чыгышың белән каян, син нинди гаиләдә үстең? Мин үзем Уфада да тудым. Минем гаилә эш гаиләсе, минем әнием тегүче, әти разнорабочий булды. Инде теге елда ул үлеп китте. Урыны җәннәттә булсын. Минем җырым хит-парадта аңа багышланган. Әтиңә багышланган. Менә бит. Ни өчен җырчы һөнәрен сайладың соң? Мин үзем җырларга бик нык яратам һәм кешеләргә елмаюны, кәефне күтәрергә бик нык яратам. Шаймы? Әйе. Эстрадада яраткан артистларың кемнәр һәм нинди хоббиң бар? Сөйләп кит әле. Минем иң яраткан артистым ул Гүзәл Уразова. Яраткан артистларым күп. Анда Алсу Азат Фазлыевлар, Ландыш Никмаджанова да бар. Менә бит. Мин синең җырларны бик нык яратам тыңларга. Һәм мин үзем җырларга яратам. Рәсемнәр төшерергә яратам. Блогер да мин әзрәк кенә Инстаграмда. Һәм мин үзем дизайн эшләргә яратам. Менә бит. Күпме һөнәрләрең бар икән. Марсель, молодец. Хәзер сиңа блиц сораштыру үткәрергә тәкъдим итәм. Әзерме? Әйе. Киттек. Синең иң яхшы сыйфатың? Мин әйбәт кеше. Яраткан спорт түрең? Спорт белән шөгыльләнергә миңа ярамый. Шулаймы? Ярар. Ни өчен роза гөле шәнечкеле? Бу сорауга җавап бирмим. Көненә ничә сум акча туздырасың? Көнемә 200-дер. Җыр ул? Җыр ул минем тормыш. Җавапларың өчен рәхмәт, Марсель. Мәйдан телеканалына нинди теләкләрең бар? Мәйдан телеканалы белән дус булыйк. Мәйдан телеканалын карагыз, дуслар. Монда иң матур тапшырулар. Рәхмәт, Марсель. Син белән саубуллашабыз. Зур рәхмәт. Тормыш бармы шомагына, төрле хәлдә каласың. Уйламаганда иң якын кешеңне югалтасың. Яшәргә кирәк, яшәргә, алга барырга кирәк. Сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк. Көч табып һәм дә тырышып, максатыңа атларга булдыра алмыйм диеп уйлап, ярамый һич туктарга. Яшәргә кирәк, яшәргә, алга барырга кирәк. Сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк.
исән булсын якыннарым, сау сәләмәт торсыннар. Кадрен белеп гомерләренең тик бәхетле булсыннар. Яшәргә кирәк, яшәргә, алга барырга кирәк. Сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк. Яшәргә кирәк, яшәргә, алга барырга кирәк. Сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк. Сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк. Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар Ират белән хатын-кыз арасында еш күзәтелә торган проблеманы иң гаугалы әйдә чәйник тапшыруында хәл иткән. Нинди проблема дисезме? Шундый көттем клибын карасагыз, барысын да аңларсыз. Без тормышта гел нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тәшенең кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә чәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде, әйме. Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бөтенесе дә бер төсле. Siz minne küleş şöyle min anlamın. Шулай бит инде. Әйдә чәйнәп тормам. Гаилә психологы тынычланыгыз инде. Тынычланыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. Игътибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмый. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы. Каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга төзелә башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК 1000 торак комплексыннан 6 ел буе шул көтәм, әле дә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез, Шәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим.
Хатынымның ұзақ итеп жиынғанын күтіп яшим. Har күнні бит ул. Көндіз, иртән, киш, күттірәдә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Мин бит сине шундый көтә арып бетте. Һәр төн сайын бер абымнан сине сорап йоклап киттем. Мин бит сине шундый көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем. Антлар вәгъдә сагыш иштем. Очраттым да бүгеннән үк, мәңгелеккә диеп сөйдем. Мин бит сине шундый көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем. Көтә арып беттем. Һәр төн сайын бер абымнан Сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундый көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин сине көттем. Рамил Хажимуратов Нурлат егете. Өйләнгән, хатын белән игезәк балалар үстерәләр. Төп эше эшмәкәрлек. Ә җырлау Рамил өчен хобби. Туганнан бирле җырлыйм. Гармунда, баянда уйныйм. Илһам килсә, җырлар да язам диде Рамил. Yara, совещание шума tamam. Arkadaşlar iş orunlarına. Kışlar yazlar ötті, жылы жәйлер жетті. Сирин шәшәге исілер, себебі жиллер есті. Шәшәг атып ерегімді махаббәтім келеді. Сені генә яратам деп жаным әйттені де. Тимә ерегіме, яратамын деп кенә дәш қара күзелеріме. Тимә яраларға, жан ишеткіш салқын җилләр кертми араларга. Тимә йөрәгемә, яратамын дип кенә дәш кара күзләремә. Тимә яраларга, жан ишеткіш салқын җилләр кертми араларга. Әләр пар былбыллар мыңлы киләр мине, кызыксынып мин күзә
Күзәтәм синең күзләреңне, яздар белән таңнарымда саф сөю килде. Сине генә яратам дип җаным әйттең иде. Тимә, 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 тимә йөрәгемә, яратамын дип кенә дәш кара күзләремә. Тимә, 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 тимә яраларга, жан ишеткеч салкын җилләр кертми караларга. Йомшак кулларыңны минем кулларымнан, җитәкләшеп бергә узык тормыш юлларымнан. Таң йылдызы чулпаннарга тиңлим мин сине, сине генә яратам дип җаным әйттең иде. Тимә, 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 тимә йөрәгемә, яратамын дип кенә дәш кара күзләремә. Тимә, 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 тимә яраларга, жан ишеткеч салкын җилләр кертми караларга. Тимә, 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 тимә йөрәгемә, яратамын дип кенә яшь кара күзләремә. Тимә, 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 тимә яраларга, жан ишеткеч салкын җилләр кертми караларга. Тимә, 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 тимә яраларга, жан ишеткеч салкын җилләр кертми караларга. Дуслар, бу айда хит парадта минем башкаруымда кайчан җырда катнаша. Минем өчен тавыш биргән һәм бирәчәк һәркемгә алдан зур рәхмәтләремне белдерәм. Димәк, каршы алыгыз, мәйданда премьера. Матур пары диләр, сакланырлык сез диләр, туры киләсең миңа. Чәчәкләргә күмәсең, кулларыңда йөртәсең, гашыйк булдым мине сиңа. Биш ай инде көткәнгә, сөюемнән көйгәнгә, бер сорау бер шик, күптәннән бер шик. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Гомерләр узып бара, тормышта үтеп бара, 10 ел инде яшибез. Сөйгәнем дип әйтәсең, бүләкләргә күмәсең, матур тормыш итәбез. Балалар үсеп бара, яшьлегем үтеп бара. Шул бер сорау, күптәнге сорау. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан
Кайшан инде бер тезләнеп Миңа тәкъдим ясарсың Кайшан инде туй балдагын Миңа бүләк итәрсең Кайшан инде мин иң матур Туй күлмәген киярмен Кайшан инде дус кызларны Көнләштереп үтәрмен Кайшан инде үтәрмен Роза Мустафиева үзен формада тоту һәм сәламәт яшәү рәвеше алып бара максаты белән фитнеска йөри башлаган. Бассейн, биерләр, сауна, үпкәләр, тренажер йөрәк өчен файдалы ди ул. Афәрин Роза ханым, сәламәт тәндә сәламәт акыл. Алло, әни, хәлің ничек синең? Исән саумы, әни бәгырем? Сагышланып, карап тәрәзәдән Көтәсеңме мине кадерле? Алло, әни, бик сагындым сине Кабатлыймын шушы сүземне Исәнлекләр бирсен инде Раббым Сакласын ул әни үзеңне Ярый әле, бу дөньяда син бар әнием. Син исән чакта мин әле һаман яшь, мин әле һаман бала. Мин бик бәхетле, чөнки минем сагынып кайтыр җирем бар. Мине өзелеп көтә торган кешем бар, минем терәгем бар. Ул да булса син, әни. Алло, әни, рәхмәтлемен сиңа, бәхет теләп кылган догаңа. Ишеткәч тә синең тавышыңны Кайтып киләм кебек яныңа Алло, әни, бик сагындым сине Кабатлыймын шушы сүземне Исәнлекләр бирсен инде Раббым Сакласын ул әни үзеңне Мин дә бу дөньяда күпне күрдем, күпне кичердем әни Әмма синең кебек тугры кылы кеше очрамады юлымда Оч вакытта син рызык табасың, егылганда ярдәм кулы сузасың. Тормышларны кара болыт каплаган чакта син назлы сүз табасың. Әнием, мин сине бик нык яратам. Яратам. Алло, әни, фәрештәм син минем, йөрәгемгә син ашкына. Мәрхәмәтең игелегең өчен, башым иям рәхмәт барсына. Алло, әни, бик сагындым сине, кабатлыймын шушы сүземне. Исәнлекләр бирсен инде Раббым, сакласын ул әни үзеңне. Алло, әни, бик сагындым сине, кабатлыймын шушы сүземне. Исәнлекләр бирсен инде Раббым, сакласын ул әни үзеңне. Сакласын ул әни үзеңне. Ортайга ашыкмәле, әни. Сакласын ул әни үзеңне. Сакласын ул әни үзеңне. Әнием, мин сине бик нык сагындым. Илзидә Госман гомере буе җырчы булырга хыялланган. Әмма әти-әнисе артист кешенең гомере юлда үтә, гаиләсе булмый дип җырчы булуына каршы килгән. Шуңа күрә Илзидә укытучы һөнәрен сайлаган. Әмма күңеле барыбер сәхнәгә, иҗатка тартыла аның. Нәтиҗәдә ул күңеле кушканча сәхнәгә чыгып җырлый башлаган.
Тамшы тамшы яшьләр тама Без бәхетле җырдагына Моң дарьясы арабызда Калганбыз бит ике ярда Очрашабыз дулкыннарда Без бәхетле җырдагына Моң дарьясы арабызда Калганбыз бит ике ярда Очрашабыз дулкыннарда Шул дулкындай дулкынланып Йөрәк көтә, йөрәк тибә Калсак та без ике ярда Моңлы җырлар җанны үтә Без бәхетле җырдагына Моң дарьясы арабызда Калганбыз бит ике ярда Очрашабыз тик кыямда Диңгез яры дулкын-дулкын Каршы чыксаң адашырсың Сөюебез чиксез дәрья Насыйп булса кавышырбыз Без бәхетле җырдагына Моң дарьясы арабызда Калганбыз бит ике ярда Очрашабыз тик хыялда Без бәхетле җырдагына Моң дарьясы арабызда Калганбыз бит ике ярда Очрашабыз тик хыялда Ничек барысына да өлгерәсең дип кызыксынучыларга Алсу былай ди. Мин тик тормыйм, хәтта бала тудыру йортында да эшләп яттым. Хәзер дә бер кулда зифа, икенчесендә телефон. Ә инде йокыга китсә, бик күп эшләр башкарырга өлгерәм ди җырчы. Эшләрең гөрләп барсын, Алсу. Biz sizni yaratamiz. Язмышыма бирде Ходай сине Яшьлек сукмагыннан узганда Яратуым кеше арта бара Моңлы җырым таңда сузганда Язлар булып гөлдә күңелемә Назың белән биреп караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгымын Сине күзләреңне яраттым Язлар булып гөлдә күңелемә Назың белән
Aşılı şeşek kıymaz Tigizlikte ömür biz bulsak Yazlar bulur görerek elime Nazım bilen emini korattın Mılsı güzellerine beni aşığımın Seni gözlerini yarattım Yazlar bulur görerek elime Nazım bilen emini korattın Mılsı güzellerine beni aşığımın Seni gözlerini yarattım Yazmışıma rəhmətlimin bugün Bəxit kütüm kilir künde de Bizning süyümenge yanıp dursun Ayaklısı bulup dinlede Yazlar bulup girdin köngülüme Nazın bilen emini qarattın Mılsı gözlerine min aşıkman Sirli gözlerini yarattım Yazlar bulup girdin köngülüme Nazın bilen emini qarattım Mılsı gözlerine min aşıkman Sirli gözlerini yarattım Mılsı gözlerine min aşıkman Sirli gözlerini yarattım Хит парадны Ландыш Бахавиның бал җимешләрем җыры дәвам итә. Әлеге җырны үз гаиләмә балаларыма туры китереп, Ирек Габдрахманов язып бирде. Клипта минем бал җимешләрем яраткан оныкларым төште ди Ландыш. Әйдәгез бергәләп клипны карыйбыз. Ике кызым, ике якты йылдыз Нур сибәләр тормыш күгендә Алар белән горурланып яшим Бәхет очкыннар күземдә Шатлыгымда, бер юанычымда Бәхетемдә бар сез димәм Алтын көмеш
җимешләрем, сез был җимешләрем, балакайларым минем, балакайларым минем. Лайыклы хит тапшыру бүгенгә тамам. Катнашучылар сездән тавышлар көтә. Ай җиңүчесенең исемен бары сез хәл итәсез, дуслар. Ә мин Ландыш Нигъмәтҗанова сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Исән имин булыгыз.